Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең өчен бик кызыклы видеоязмалар әзерләп куйды. Бүген безнең тапшыруыбызда 30 август Татарстан Республикасы һәм Казан шәһәре көне. Верховный Совет Татарской автономной Советской Социалистической Республики провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. Татарстан брендлары. 1932 ел Казанда Сергей Горбунов исемендәге авиация заводы эшли башлый. Бүген дә Россиянең иң куәтле авиация предприятиеләренең берсе. Кунак ашы кара каршы. Сарапул татарлары Актанышта. Кеше кайда гына яшәмәсен, менә туган якка кайтып үзенә көч ала, яшәү дәрте ала дип уйлыйм мин. Һәм бүгенге очрашу шуңа зур дәлил. Аның эшчәнлеге күпләрне сокландыра. Тубылдан Минсәлим Тимиргазиев иҗаты. Татарская тема, она довольно популярна. Бүген бәйрәм. 1990 елның 30 август көне республикабыз тормышында мөһим вакыйга булып тарихка керде. Татарстанның дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителүе мөстәкыйльлек өчен багышланган көрәш татарларны уятып җибәрде. Ирек мәйданы тулы халык. 33 ел элек Казан үзәгеннән халык өзелми. Татарстанга мөстәкыйльлек таләп итәләр. Шушы вакытта ТАССРның Югары Советында кызу бәхәсләр бара. Депутатлар 29 августтан бирле Татарстан суверенлык декларациясен карый. 30 августта да парламент утырышы иртәдән төнгә кадәр дәвам итә. Хәтта икенче көнгә күчерергә телиләр. Ләкин депутатларның күпчелеге каршы була. Ахыр чиктә 1990 елның 30 августында Татарстан суверенлык декларациясен кабул итә. Депутат Фәндәс Сафиуллин озак бәхәсләрдән соң әзерләнгән документның соңгы нөсхәсен укый. Провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. Татарстан мөстәкыйльлегенең беренче документы бу. Суверенитет документында демократик хокукый дәүләт кору омтылышы, татар милләтенең үз билгеләнү хокукын тормышка ашыру турында әйтелә. Декларациядә җир байлыклары халык милке дип игълан ителә. Татар теле белән рус теле тигез хокуклы тел буларак кертелә. Татарстан Конституциясе һәм кануннары республика территориясендә өстенлек итүе языла. Депутатлар хуплап тавыш биргәннән соң, документка ул вакыттагы Югары Совет рәисе Минтимер Шәймиев кул куя. Успехов нам на этом большом пути. Спасибо. Татарстан суверенлык декларациясендә республика мөстәкыйль дәүләт буларак күрсәтелә. Ягъни ул Россиядә, СССР составында да булмый. Ни өчен шулай эшләнгән? Ул вакытта СССР яңа берлек килешүе әзерләп, Советлар Берлегеннән конфедератив дәүләт корырга тели. Ә бу яңартылган СССРга Татарстан мөстәкыйльлек алып, союздаш республика буларак керергә җыена. Ләкин Советлар Берлеге таркала, бу хыял тормышка ашмый. Инде Россия белән эш итәргә кала. Казанда митинг. Халык тулы бәйсезлекне таләп итә. Татарстан дәүләт суверенитеты кабул ителгәннән соң, республикада дәүләтчелекнең яңа үсеш чоры башлана. 1991 елда Татарстан беренче тапкыр үз президентын сайлый. 1992 елда мөстәкыйльлек турында референдум үткәрелә. Бу вакытта Татарстан белән Мәскәү арасында кара болытлар куерып ала. Россия парламенты һәм Ельцин моңа каршы була. Делая выбор, помнить, что цена политической ошибки всегда конкретна. От нее будут страдать прежде всего наши близкие, семьи, дети. К сожалению, обнародованные вчера Верховным Советом Российской Федерации решения не базируется на уважении и доверии к принятым Верховным Советом нашей Республики нормативным документам. Ахыр чиктә халыкның 61 проценты Татарстанны суверен дәүләт, халыкара хокук субъекты, Россия һәм башка дәүләтләр белән тигез хокуклы шартнамә төзеп яшәүче республика булуын хуплый. Шуңа нигезләнеп, 1992 елның 6 ноябрендә Татарстан Конституциясе кабул ителә. 1994 елда Татарстан Россия белән вәкаләтләрне бүлешү турында шартнамә төзи. Суверенитет яулап алганнан соң Татарстан тышкы сәясәтен кора башлый. Сәяси өлгергәнлектән тыш, икътисадый үсеш башлана. Һәм бу алгарыш һаман да дәвам итә. Татарстанның хәзерге уңышларының нигезендә нәкъ 33 ел элек кабул ителгән суверенитет ята. Бүген республикабыз халыклары иртәгәге көнгә ышаныч белән карый. Узган юл каршылыклы да, авыр да булды. Тик ул бит безнең үсеш юлы. Без бәхетле халык, безне дөньяда таныйлар. Нәрсә ул мирас? Аны һич үзгәрешсез саклау кирәкме? Әллә шул ата-бабадан калган мирасны үстерергә, бүгенге көн шартларына яраклаштырырга тиешме без? Җавап күз алдында. Бүген Татарстан һәр юнәлештә Россиянең иң көчле төбәкләреннән санала. Безне чит илдә дә таныйлар. Без ата-бабаларыбыз ярган юлдан барабыз. Әлбәттә, тагын да камилләшеп. 1928 ел Казанда мех эшкәртү фабрикасы эшли башлый. Ачылган мизгелдән үк аның белән француз, алман мехчылары контрактлар төзи. Ә 1932 елда тәкъдим ителгән тирене эшкәртү һәм буяу методикасы озак еллар дәвамында предприятиенең яңалыгы булып тора. Сарык тиресеннән эшләнелгән эшләнмәләр аеруча зур үсеш кичерә. 1941 ел сугыш, Псков, Харьков һәм Ленинград мех фабриклары эшләрен туктатырга мәҗбүр булалар. Мех киемгә булган барлык хәрби заказлар Казанга тапшырыла. Станоклар артына хатын-кызлар баса, ялларсыз 11 сәгатьлек эш көне кертелә. Фидакарь хезмәтләре өчен 1944 елның башында оешмага югары дәүләт бүләге, Ленин ордены бирелә. Сугыштан соң да оешма зур темплар белән үсүен дәвам итә. Казан мехчыларының тәҗрибәсен өйрәнергә Чехословакия, Кытай, Норвегия, Германиядән эшче төркемнәр килә. Монголия мехчылары бер ел дәвамында Казан мех комбинатының үрнәген өйрәнеп, Улан-Батырда беренче мех фабрикасын булдыралар. Безнең заманасында 9 меңнән артык кеше эшлидер. 10 фабрика бар. 72 елны Хөсәен Ямашев, ул безнең революционер, татар революционер, аны белмәгән кеше юк. Безгә бик яхшы эшләгән предприятие булгач, безгә аның исемен бирделәр. 92 елны Безнең предприятиенең дә исеме алышынды, Милитага әйләндек. Оешма бүген дә уңышлы эшләп килә. Халыкара дәрәҗәдәге төрле конкурслар җиңүчесе. Төрле чорлар кичереп, көндәшлек көчле булган зур сәүдә мәйданында үз йөзен тота. 1932 ел Казанда Сергей Горбунов исемендәге авиация заводы эшли башлый. Бүген дә Россиянең иң куәтле авиация предприятиеләренең берсе. 1934-1936 елларда заводта дөньядагы иң зур 6 моторлы АНТ-25 КИ-1 ДБА бомбага тотучы самолетлары төзелә. 1937 елда СССРда беренче Зур тизлектәге авыр бомбага тотучы П-8 самолетларын төзү эше башлана. Барлыгы шундый 93 самолет җитештерелә. Бу самолетларда 1941 елда Берлин беренче тапкыр бомбага тотыла. Бөек Ватан сугышы башында завод П-2 самолетын җитештерүне үзләштерә. Аларның саны 10 меңнән арта. 1945 елда завод Кызыл Байрак ордены белән бүләкләнә. Бүген Казан авиация заводы 600 дән артык чит ил һәм җирле предприятиеләр белән хезмәттәшлек итә. Оешма ел саен бердән алып өчкә кадәр Ту-214 самолетын чыгара. 2015 елдан Россия Министрлар оборонасы йөкләмәсе буенча Ту-160 самолетын чыгару эше дә торгызыла. Казанский авиационный завод обновляется. Это совершенно новый завод с совершенно новыми технологиями. И современные рабочие места, вот мы зашли в комплекс, где производится сварка, там работает молодежь. Ә менә монысы Казан вертолет заводы. Тарихы 1940 елдан 387 санлы Ленинград авиация заводы белән кушылып эшли башлаган чордан башлана. Сугыш вакытында завод фронтка 11 меңгә якын По-2 бипланнарын әзерли. Моның өчен коллектив Хезмәт Кызыл Байрагы ордены белән бүләкләнә. 1951 елдан Казан вертолет заводы Ми-1, Ми-4, Ми-8, Ми-14 вертолетларын җитештерә. 1956 елдан башлап аларны чит илләргә сата. 2007 елдан башлап Казан вертолет заводы Вертолеты России холдингы составына кертелде. Казан вертолет заводы Ми-8, Ми-17 тибындагы барча вертолетларны җитештерү һәм төзекләндерү өчен сертификатлы завод булып тора. Ми-17 вертолетларының ышанычлы булуы очышта узган 50 миллион сәгать белән раслана. Бүген Казан заводында җитештерелгән вертолетлар дөньяның 100 иленә чыгарыла. Нчы еллар ахыры ТАССР тарихында яңа мөһим чор башлана. Ромашкино, Баулы, Зәй нефть чыганаклары ачыла һәм үзләштерелә. 1950 елда СССР Министрлар Советы карары нигезендә Татнефть оешмасы барлыкка килә. Шул чордан башлап республикада нефть чыгару күләме туктаусыз үсә. 1970 елларга ТАССР илдә табылган нефтьнең 30 процентка якынын бирә. 1971 елга республикада җир астыннан беренче миллиард тонна кара алтын чыгарыла. Икенче миллиард тоннаны нефтьчеләр 1981 елда таба. Бүген 77 нефть чыганагы урыны билгеле. Татнефть кара алтын табу күләме буенча Россиядә 5 урында. Таралу географиясе дә киң. Россия төбәкләреннән кала БДБ илләре, Көньяк-Көнчыгыш Азия, Европа, Африка. Һәм барыгызга да яхшы таныш КАМАЗ машинасы 60 еллар азагында илебездә транспорт мәсьәләсе кискенләшә башлагач, авыр йөк машиналарын эшләп чыгару кирәклеге көн кадагына баса. 1969 елда Кама автомобиль заводы гаять зур автогигант төзелә башлый. 1976 елның февралендә конвейердан беренче авыр йөк машинасы КАМАЗ төшә. Ә 1979 елда конвейердан 100 мең машина төшә. КАМАЗның үсү тизлеге дөнья рекордын куя. Параллель рәвештә яңа шәһәр төзелә, Яр Чаллы. Бүген КАМАЗ бренды ул һәр ел саен 71 мең йөк машинасы, 60 мең көчле агрегат һәм 1 мең ярым автобус. Брендның төп үзенчәлеге төрле юл һәм климат шартларында эшләргә сәләтле булуы. Юкка гына КАМАЗ-мастер автоузыш командасының даны еракларга танылмаган. Әлеге такым 16 тапкыр Ралли-Дакар җиңүчеләре. Безнекеләр дөнья автоспортының спорт йөк машиналары классында иң көчле команда. Бүген КАМАЗда 40 меңгә якын кеше эшли. Татарстан җитештергән машиналар Россия төбәкләре һәм БДБ илләрендә киң кулланылышта. Все вы любите свою республику, родную Татарстан. И все вы с душой относитесь к нашей большой общей родине, к России. Здесь работали и работают люди самых разных национальностей и вероисповеданий, самых разных возрастов. Такой замечательный сплав получился. Очень энергичный, устремленный вперед. Отец, я слышал, город есть молодой на Каме. Там стройка века начинается. Огромный комбинат подымать хотят. Я туда хочу. Мечтаю полезным оказаться. Когда ты хочешь чего-то очень сильно, иди, сынок, и борись. Кама елгасының түбәнге өлешендә химик завод комплексы төзергә карар кылына. Бирегә илебезнең төрле почмакларыннан меңләгән көчле, идеяле яшьләр агыла. Алар монда үз язмыш юлын яра, хезмәттә зур казанышларга ирешә, буыннар горурлыгын тудыра. 1967 елда Түбән Кама нефтехимия оешмасы беренче продукциясен җитештерә. Бүген ул Европаның иң зур нефтехимия ширкәтләреннән берсе. Россиядә синтетик каучук һәм аның синтезы өчен чимал чыгаручы куәтле оешма. Түбән Кама нефтехим галобутилкаучук җитештерү буенча дөньяда өченче, Россиядә беренче. 1981 елда Ленин ордены белән бүләкләнә. Хәзерге вакытта Түбән Кама нефтехимия оешмасы 48 процент әзер продукциясен дөньяның 53 иленә чыгара. Санап киткән гигантлар берничәсе генә Татарстаныбыз горурланырлык. Һәр минут, һәр көн без яңа максатларга омтылабыз. Шушы мирасны безнең көннәргә алып килеп җиткерә алган буынның эшен дәвам итәбез. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Кунак ашы кара каршы. Сарапул татарлары Актанышта. Кеше кайда гына яшәмәсен, менә туган якка кайтып, үзенә көч ала, яшәү дәрте ала дип уйлыйм мин. Һәм бүгенге очрашу шуңа зур дәлил. Аның эшчәнлеге күпләрне сокландыра. Тубылдан Минсәлим Тимергазиев иҗаты. Татарская тема, она довольно популярна. Дәвам итәбез. Узган елның февралендә актанышлылар Сарапулга килсә, күптән түгел Сарапул татарлары Актаныш районында булдылар. Бу үзара хезмәттәшлек кенә түгел, ике арадагы багланышлар тирәнрәк. Сарапулда Актаныш районыннан күчеп урнашучылар шактый һәм алар туган туфракларын онытмый, тарихларын бергә барлап, саклап килә. Бу очрашу да ике як өчен дә истәлекле, мәгънәле һәм файдалы булды. Үз хәбәрчеләребез дәвам итәр. Сәламләшү кара-каршы җырдан башлана. Хәзинә ансамбленең тынгысыз үзешчәннәре башка район, республикада яшәүче якташларын барлый, элемтәләр булдыра. Кунак ашы кара-каршы ди халкыбыз мәкале. Хәзинәлеләр узган ел Мөслим районында, Удмуртиянең Сарапул шәһәрендә булсалар, бу очрашу инде Яңа Кормаш туфрагында уза. Гөрләп яшәп ятучы матур төзек авыл. Бер түбә астында клуб, китапханә, медпункт, янәшәдә мәчет, башлангыч мәктәп. Музейларын булдыруга ирешкәннәр. Авыл тарихын, нигез салынган чорыннан башлап, бөртекләп барлыйлар. Яңа Кормашка нигез салучылар Рәсүл Харисовның ерак бабалары. Музейда аларның нәсел шәҗәрәсе эленеп тора. Әтисе Бөек Ватан сугышы ветераны Газиз Харисов авыл өчен зур хезмәт куя. Кече улы Рәсүл дә аның үрнәгендә төп нигезне саклап, аның эшләрен дәвам итә. Музей булдыруда башлап йөрүче кеше Нәкыя Фәттахова. Үзе тумышы белән Әлмәт районыннан булып, 53 ел яшәү дәверендә Яңа Кормаш туган җиредәй якынга әверелгән. Югыйсә, тарихын өйрәнә, барлый башламас та иде. Экспонатларны Яңа Кормаш халкы китергән. Нәкыя ханым Әлмәт ягыннан да табып кайта. 300 дән артып китә. Табылдыкларны үзләре чистарта, юа, ватылганнарын төзәтәләр. Бу музей безнең мәктәптә үк башланды. Мәктәптә мин бер кечкенә бүлмәдә шушындый экспонатлар табып, юллап, шунда бер бүлмә ясатып, мин шушындый туган якны өйрәнү музее оештырып җибәрдем. Музейдан мәчеткә. Очрашу җомга көнгә туры килеп, ир-атлар җәмәгать намазына һәм вәгазь тыңларга атлый. Авыл халкы мәчетне үз йортыдай карап, тәрбияләп тора. Ишек алдын язгы-көзге өмәләргә җыелып җыештыралар, матурлыйлар. Имам Ринас Мәликов әйтүенчә, зиратны да шулай тәртиптә тоталар. Кеше өзелми. Инде укулар алып барыла ел, ел дәвамында инде ирләргә, хатыннарга, шулай ук инде балаларны инде укытабыз менә Мәктәп ялларында, җәйге каникулларда. Бүгенге көндә аз булса да, туучылар, бакча яшендәгеләр бар, ә йортлар йөздән артык. Халык эшле, авыл Әнәк күмәк хуҗалыгына карый. Ә эше барның табынында икмәге дә, телендә җыры да була. Очрашу табын артында дәвам итте. Сарапулның оста гармунчылары Фәнил Шәйхетдинов белән Зөлфәт Арысланов Актаныш туфрагында үсеп, Чит җирдә дә татар моңын, җырын, телен саклап яшәүчеләр. Тарихыбызны, мәдәниятебезне үзебез барлау кирәк, балаларга мирас калсын, алар дәвам итсен, диләр Хәзинә ансамбле ханымнары. Читтә гомер кичерүчеләр дә онытмаса, авылларыбыз яшәр дигән фикердә очрашуда катнашучылар. Кеше кайда гына яшәмәсен, менә туган якка кайтып, үзенә көч ала, яшәү дәрте ала дип уйлыйм мин. Һәм бүгенге очрашу шуңа зур дәлил. Актаныш районыннан Нәзир Ногманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Рәссам Минсәлим Тимергазиев исеме инде күптән Тубыл шәһәренең визит карточкасына әйләнде. Ул сөякләрне уеп ясау белән шөгыльләнә. Аның иҗаты беркемне дә битараф калдырмый, хәтта чит илдәгеләр дә аның иҗатына сокланып яши. Останың үзенчәлекле эшләре Тубыл осталар йортында саклана. Безнең җирле хәбәрчеләребез дә Минсәлим Тимергазиев остаханәсендә булып кайтты. Сүз аларга. Мамонта косточка похожа на мамонт. На ней написано Казан. Вот так мы гравируем. Тубылдагы һөнәр йортын халыкта Минсәлим остаханәсе дип йөртәләр. Совет чорында бу урында татар балалар йорты булган. Минсәлим Тимергазиев монда балачактан ук 19 яшенә кадәр тәрбияләнә. Бүген биредә ул үзенең остаханәсен оештырган. Довольно взрослый я уже был. Вышел из детдома, и вот надо было чем-то заниматься. Вот друг пригласил на фабрику, это совершенно случайно получилось. Сөяктән бизәк уеп ясау һөнәре музеен булдыру останың күптәнге хыялы. Һөнәрләр йортының икенче катында әлеге шөгыль турында мәгълүмат бирүче экспозицияләр урнашкан. Күп елларны оста үзенең иҗатын танытуга багышлый. Нәтиҗәләре сөендерә. Беренче эш үрнәген 50 ел элек ясаса, бүген инде Минсәлим Тимергазиев исеме сәнгатьне яратучылар арасында киң танылган. Татар тамырлары Минсәлим ага иҗатында зур эз калдыра. Аның күп кенә хезмәтләрендә татар мәдәниятенең нечкәлекләре сизелә. Хәтта мамонтларым да татарча килеп чыга, дип шаярта оста. Она вот никуда не денется, здесь все связано с татарской культурой. Неизбежно просто, вот неизбежно даже. Минсәлим әфәнденең шактый хезмәтләре төрки халыкларының әкият үрнәкләренә нигезләнеп эшләнгән. Иҗатына аеруча Тукай әсәрләре зур эз сала. Музейга килүчеләр арасында бу экспонатлар бик популяр. Татарская тема, она довольно популярная, потому что очень, ну, надо даже сейчас посмотреть, нет в продаже их, или, может быть, там пара осталась. Потому что такие работы, как Чайханчик, Дервиш, все, что связано с лошадьми, их нет только потому, что они быстрее покупаются. 50 елдан артык вакытын Минсәлим Тимергазиев яраткан эшенә багышлый. Төнлә генә эшләп булмый, чөнки йокларга да кирәк, дип көлә оста. Гомерлек эшенә мәхәббәтне көннән-көн ныгый гына. Ә бит бәхетле тормыш сере шуннан гыйбарәт. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Тубыл шәһәре. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез, бүген 30 август Татарстан Республикасы һәм Казан шәһәре көне. Шул уңайдан сезгә Татарстан Республикасына багышланган шигырь юлларын тәкъдим итәбез. Идел ярларына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле якты туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан. Республика көне котлы булсын. Исән сау булыгыз.